1 апрель безнең өчен иң изге, иң бәхетле көн. Безнең өчен җир йөзендәге иң кадерле, иң сөекле кешебезнең, тормыш иптәшем, әниебез, картаябыз, Әлфия Мирзамөхәммәд кызы Гатауллинаның 65 яшьлек матур гомер бәйрәме. Без аны ихлас йөрәктән, ямьле язлар алып килгән туган көне белән кайнар тәбрик итәбез. Бердән-беребез, йөрәк түребездә йөрткән иң саф, изге теләкләребезне бүген тик сиңа юллыйбыз. Синең мактап бетерә алмаслык, сокланып туймаслык сыйфатларың күп. Әмма без сиңа иң элек ныклы, корыштай сәламәтлек телибез. Сау-сәламәт булып, дөньяның барлык рәхәтлекләрен татып, туган һәр якты көнгә шатланып, бергә озын-озак имин яшәргә язсын. Безнең кадерлебез 1956 елның 1 апрелендә Югары Чиркүл авылында Фариха белән Мирзамөхәммәднең ишле гаиләсендә беренче бала булып якты дөньяга аваз сала. Аннары гаиләләре белән Алыяшты авылына күченәләр. Әни без бәләкәйдән үк барлык төр эш серләренә өйрәнеп, эш сөйчән, тырыш, уңган кыз булып үсә. Әти әнисенең уң куллары зур ярдәмчеләре була. Укуын тамамлагач, бәхет эзләп читкә чыгып китми, колхозда эшкә кала. Арытаба Алыяшты фельдшер-акушерлык пунктында эшли башлый. Яшьлегенең чәчкә аткан чагында авылның иң уңган асыл егете Фауат Яудәт улы белән танышып, 1983 елның ямьле май аенда гаилә корып җибәрәләр. Мәхәббәт җимешләре булып 1984 елда уллары Фидан, 1987 елда кызлары Айгөл дөньяга килә. Икебезне дә җил давыллардан саклап, назлап, эш сөяргә өйрәтеп, кыскасы дөрес тәрбия биреп үстерделәр. Үз аллы тормыш юлына бастырдылар. Аллага шөкер, бүген икебез дә гаиләле, үзебез балалар үстерәбез. Әти-әни без абзар тутырып мал-туарын, кош-кортын асрап, бакчаларында мулдан яшелчәләрен, җиләк-җимешләрен үстереп, ихаталарын гөл чәчкәләргә күмеп, күпләргә үрнәк булып, гөрләтеп яшәп яталар. Безне килгән саен якты йөзләре, тәмле сыйлары белән каршы алып, изге теләкләр теләп озатып калалар. Рәхмәт, бүген дә безнең өчен җан атып яшәгәнегез, ярдәмнәрегездән, акыллы киңәшләрегездән ташламаганыгыз өчен. Алдагы көннәрдә дә безнең кадер-хөрмәттә, хәерле көннәрдә безнең өчен, барлык якыннарың өчен терәк таяныч булып, илһам нурын өләшүче кояшыбыз булып, әтиебез белән пар канатларыгызны тигез кагып, балаларыгызның уңышларына сөйнеп, озын-озак еллар яшәргә насыйп булсын. Без сине яратабыз, чиксез хөрмәт итәбез. Бәйрәмеңдә иңнәреңнән кочып, килә сине тәбрик итәсе. Килә сиңа бәхет теләп кенә матур сүзләр генә әйтәсе. Әле һаман без дип яшисең син, күптән инде зурлар булсак та. Аз булыр күк, әни, синең өчен нинди изгелекләр кылсак та. Сине яратып һәм хөрмәт итеп, тормыш иптәшең Фаат, улың Фидан, киленең Альбина, кызың Айгөл, кияүең Илдар, оныкларың Илназлар, Финат, Айлина. Хөрмәтле юбилярыбыз, 65 яшьлек юбилейгыз котлы булсын. Якты ал таңнар, тормыш шатлыклары барыр юлларыгызны киләчәктә бизәсен. Балаларыгызның күңел җылысы, назы, йөрәк тулы бәхет нурлары, шатлык чаткылары сез барыр юлларны яктыртып торсын. Җырыбыз сезгә бәйрәм бүләге булып барып ирешсен. Әлфия Мирзамөхәммәд кызы. Юбилейың, менә
bugün uzan күпме гөмерләр Узсада күпме гөмерләр Югалмаган кадерләр Кура җиләкле урманнарым Исеңдә күңелеңдә Бер атлы хәтирәләр Яңаралар күңелдә Теләкләреңнең моторларын Атап сиңа юлыбыз Олы хөрмәт хисе белән Әнием сине зурлыйбыз Теләкләреңнең моторларын Атап сиңа юлыбыз Олы хөрмәт хисе белән Әнием сине зурлыйбыз Балаларым, оныкларым, туганнарым Янында яшәр шатлыкка күмелеп Тагын да фәрештәгә Тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы Сокландыра барыбызны Синдә булган сабырлык Теләкләреңнең моторларын Атап сиңа юлыбыз Олы хөрмәт хисе белән Әнием сине зурлыйбыз Теләкләреңнең моторларын Атап сиңа юлыбыз Олы хөрмәт хисе белән Әнием сине зурлыйбыз Кешелекле, уңган булган, бик кадерле Син безгә парлы җырлы гомерләрдә Җитче әнием син йөзгә Юбилеем менә бүген Узган күпме гомерләр Узса да